Көзілер көңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. İstelikler көңел arxivları. Киште тузан қонған жерлері де, yılları da көп аларның. Шул сағынылған яққа ғымыр өте қабат қайтып орысы келген шақлар да көп. Чөнки сағынылған тансық, тансық татлы. Алда айтып өткен фикірлеріме аваздаш менің бүгінге героим. Ул инде халыкларыбыз арасында киң танылу тапкан шигырьләре, хикәяләре, язган пьесалары белән матурлыкка мәдхия кылган Дилә апа Булгакова. Бүгенге студиябыз кунагына сәлам юллап күзгә күз тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлап җибәрик. Мин авторы Зифан Агаева, кайнар сәлам дип дәшәм сезгә ягымлы туганнар. Дилә апа, хәерле сәгатьтә. Ассаламу алейкум. Гөрләп, шаулап, җырлап, моңланып, матур итеп үтеп китте юбилейы. Сиңа инде ул яшне биреп тә булмый. Менә авызымны ничек итеп әйттерергә икән 80 дип телевизор караучыларыбыз да карап утырыр, күзләр тимәсен. 80 яшьтә шундый опат гомер биеклегендә сакланып калып, кызлар кебек булып матур итеп, татар калфакларын үзең булдырып, гомергә шулай булдың. Шул кадәрле кеше күзендә калып, ихлас булып сакланган Дилә апабыз. Шын күңелдән чакырып алдык. Дилә апа, бөек юбилейың белән кайнар тәбриклибез сиңа бөтен телевизор караучыларыбыз, Башкортстан тамашачылары һәм шулай ук синең шигырьләрне яраткан җаннары, киң мөселман дөньясында сине белгәннәр, сансыз бихисап тамашачыларыбыз исеменнән дә сиңа иң җылы теләкләр юллыйбыз. Эй бу матурлык, эй бу үзгә чибәрлек, зәңгәр күзләр, ак йөзле, матур киемле Дилә апабыз Кырмыскалы районы Бузаяз авылында туып үскән. Әйе, күңелнең балмай булып утырган бала чакларына безне алып кайтып китәле бергә Дилә апа. Нинди гаиләдә шундый матур кыз бала пәйда булган, нинди вакыт аралыгында ничә бала бергә үскәнсез гөрләп, шушы нигездә аяк эзләре калган бала чак үзен дә, безне дә бер төрле күңелдән үткәреп кичерелсен иде. Әлхәмдулилlah, рәхмәт. Мин бик тә бәхетлемен. Әниле әтиле үстем. Мин дөньяга икенче бала булып дөньяга килдем. 7 бала бергә үстек, бик тә тату, һәм безнең үй түрендәге бишегебез бишек җыры өзелмәде. Иманны идә, бисмилләле идә үстем. Иманны нигездә бисмилләле идә үстем. Бишек җыры тыңлап үстем. Нәнәйле булдым. Әни әтиле булып үскәнгә мин бәхетлемен. Әтием кичкенәдән минем шигырьләр белән генә сөйләшә иде, токмак белән генә. Әнием бик тә акыллы, сабыр һәм кул остасы иде, шигә иде, рәссам иде. Аның рәсемнәре белән 4-нче класска карталары белән төшергән элек бит юк. Рәсем төшерүләрне итеп, әнкәнең рәсемнәре белән мин белем ала идек без. Миңа укырга насип булды, безнең зур авылыбыз, матур авылыбыз. Детдом балалары күп иде. Һәм миңа насип булды детдом балалары белән белем алырга. Детдом балалары барда 18 без 4 кенә авыл кызлары, егетләре булды, укыдык шунда. Белем алдым, белем алып беткәч, инде 7-нче классны бетергәч, татар мәктәбендә укыдым. Бетергәч Стартамакка киттем. Стартамакта 11-не бетереп, аннан медицина училищесына кергән. Менә шуны әйтәсем дә килә, күңелләрне, җаннарны даваларга һөнәр сайлаган Дилә апабыз. Шигъри юллар, шигъри җанлы булып, ул параллель рәвештә шулай булмышын булдырган кеше. Нишләп ниндидер сәнгать юлыннан, театр кешесе булсагыз да шундый матурлык, шундый горур хатын-кызлар рольләрен килештереп уйный торган Дилә апа булыр иде. Андый хыяллар булмадымы? Чөнки безнең Дилә апа үзе рәссам, аның төшергән картиналары, аның шиккән шигүләре, хәтта минем гомер сандыгымда аның сәйлән шиккән алып биргән чәчемә куя торган, чәч үргечләренә куя торганнарым, яулыклар,
мөселман яулыкларым саклана диләп бик рәхмәтлемен. Рәхмәт. Шигүлләр дә, тегүләр дә үзең эшләгәннәр һәм әлбәттә шигырьләргә аерым тукталырбыз. Сәнгать юлына китәсе килмәдеме? Әйе, мин ни өчендер менә бер генә рәсемне китап элек битен кәгазьне тапсам да шуңа карап шигырь яза идем. Үземчә мин җырлый да белмим, бии дә белмим. Әллә Кит инде, ышанмыйбыз. Минем җырлый бит, җырлый. Мин хайваннар дөньясын яратам, балаларны яратам. Ә минем карт әтием Турьян бабай табиб булган. Табиб булган ул. Аның үлән төннәтмәләрен диш карап, нидер бәләкәй чакта ул күренекле табиб булган. Мәскәү дипломированный Мәскәүдә укып кайткан. Картатайымның картатайы. Ә картатайым минем әтисе инде картатайым Турьян карт Казанда укыган. Менә шул табиб булган һөнәр генетик юллар белән инде бер күңелдә сакланып сиңгән бит инде ул. Нишендер Шул күчкән. ак халат киясем килде. Күптән түгел генә минем Гали әбекәем укымышлы, дин әһеле утырып сөйләштек, аңа 106 яшь. Имәйтем, нәнәки картатай бит инде кемнәр килә иде. Ни ана мөнәҗәт язучы бер күзенә томан төшкән иде, томан, яра. Һәм камзуллы, ак күлмәкле, ләкин картатай аңа күбрәк шикәр ватып биргән. Теге шакмаклы ватып ала торган Кем шикәр. соң ул дип сораган ик, әлләнде төннәтмә үләннәр биргән төшереп, Чеховны иннән кайтып килгән даваланы бу Тукай, Абдулла Тукай. Картатай утырганда да үзенең тунын артына куйган. Üşüməsində bir keçkine avul yurtta bit инде, şey içken zor şeker. Мен şeyge manıp gına dige şınayak asındağı ne bilen oturup işte. Kızlar, yaşkine kızlar ikinci bölmeden yigitler nişik bula iken dip qarap turib kızıksanıp turganlar. Şeker aşağı oturuş Şeker, ona kübrek şeker ileken. Kübrek şeker ilekte ana dip qarap turganlardır indi. Dilapa әміне шуннан шундай матур хатирәләр шул картати, картнәнәйләр якларыннан ук медицина училищесын тамамлагач теге теләгән хыялланган ак халатлар инде кая китте Дилапа, кайда эшкә урнашты икән? Тәүдә Салават каласында эшләдем. Шуннан соң иптәш тормышка чыктым, инде комбинат эшләдем, мин комбинатта Муса дигән авылны обслуживать иттем. Татар авылына сайлап алдым үзем. Бик яратам, мин өлкәннәрне яратам, бит алар белән бергә. Dağladım min olarına, hem ondan sonra iptaşımın işi boyunca Ufaga küçtük. İşke işler ministersinde işledim min. Bütün 40 yıl indi hizmet ettim, halatımı sormadım. Hem boş vakitlerimde min hikayeler yazdım. Şiirler yazdım. Ol dünyada min bütününe ikinciydim. Ben medicina bilen şiir ya hikayeler birge belengen olar. Инде җаннары бер төсле аларның, бергә тоташкан кебек аларның тамырлары. Менә миңа насыйп булды инде. Рухи ризык белән дәвалану шигырьләрдән. Юлга китәр алдыннан 6 ел мин тоткыннар больницада хирургия өлкәсендә эшләвем белән мин бәхетлемен дим. Менә ачыклыкта кертеп китәс килә Дилапа. Тәҗрибә туплануының иң мөһим өлеше язмышының ул шул төрмә иркеннән мәхрүм ителгәннәр янында эшләү белән дә баймын дип һәр вакыт әйтә торган бит Дилапа. Бу турыда әйтик, менә алар белән ничек сез, алар бит бөтенләй үзгә кеше, син шигъри җанлы, шигъри күңелле кеше, аларга бөтенләй, аларның каршысында бөтенләй икенче тормыш, башларында бөтенләй икенче уй, кем нәрсә өчен утырганын да белмәссең. Шулай бит бик катлаулы җир, ничек эшләнде икән? Шул яхшылык кирәк, адам баласына йылы сүз. Ул бит кемнәрнеңдә Газизә анасы ниндер авариялар ясап кергән, күбесе гаепсез бит инде. Һәм алар күбесе ниндер бер уй чаларга, нәрсәдер ниндидер эшләрендә күрәм, мин аларга шигырь язарга куштым, хикая язарга куштым, китап укырга яздым. Бөтенләй икенче дөнья ачылып киттеләр. Минем дежурга көтеп торалар, менә шуны яздык. Һәм үзебезнең табибләребезгә менә шундый хикая яздык укырга дип, ана дилкам сезнегә бирегез диләр инде. Һәм Шарка Луна с обратной стороны дигән передача башланды. Шушы хикәяләре, шигырьләре белән ниндер бер канат өстәлде, каурыларына бер ниндидер канатларына ниндер бер канат өстәлде. Шуның белән яши башладылар алар. Икенче дөньяга керделәр. Һәм менә бердән
Hem onun bilen söyleştim. Söyleşkeş yüreğim menimdi. Şüpürek keylendi. 15 yaştan tiklim otura, dittim balası. 39 yıl. 39 yıl. Hem benim de yüreğim şüpürekine. Ey olay etmek güzelim. Etap sağlığız uşuma. Ben onu barıp beyleyim de hazır sizge yolunu şitlik oşağına söyleşemiz. Uçlarıma salsın yüreğimde şunda tuğan jarmını yol. Şunda tuğan jar. Azamat Demirov bek matur etip başkara. Eli icad kişisinde de yangıradı. Kaygılarımın girdim güldüm Allah'ıma bayrama. Дежурстволар рекламный biz bitindi, реанимацияда bitindi. Şan yazıp koydum bu şekil özünden öze kuşlarına salsın yüreğimni, yaralarını, rübbeylerini. Alıp kattım da bu şekil tüylü, ok şekilina dedim, şu köpü. Buna Allah Teala var bitindi. 2 günde ötmedi, Yuva Özenbayev şakimini dilapaydı. Senin sözlerin matur mene bir şekil kere yazasım keledi. Şunu verip verdim. Şundan soň bizim o zaman terli başladı. Uçlarına salsın yüreğimni. Hem men şuna atasına tapşırak. Ey. Uçlarına salsın Sertsin yüreğimni. ala dünyalar. Hem bunda toplandı. Türmesikli bilen, hem hikayelerim bilen, balalarını toplandı. Men baxtlı tugul, baxtlımın da. Bik bäxetli, menim indi sыңdan менә шул җыеп кына әйттерә торган фикерләремне бер сүз бәхет сүзе төшенчәсен ничек аңлый дип тә әйтерлек түгел, бу зур бәхет. Диля Булгакова язмышы белән яшәү үзе дип әйтә торганны алдан ук әйтеп тора Диля апа. Менә әле безнең истәлебез тулы рухи ризык. Ул сезнең язмалар, ул сезнең шигырьләр. Бәлки чакта хәтерлисезме иң беренче шигырьләрегезне яттан? Әйе, иң беренче шигыремне әле яза да белмидем. Нәнәем минем бик акыллы иде. Нәнәем минем дугалан иде. Кызым, син мөнәҗәтеңне әйт әле, язасыңмы мөнәҗәт әйт диде. Минем шигырьләрне мөнәҗәт дидер. Кошы белән әнә алып, кистем дә тиктем күлмәк. Нәни генә курчагыма бәйрәм көненә бүләк. Нинди матур бит күлмәге, ал кызыл чәчкә төшкән. Әйтерсең күлмәк өстенә тере чәчкәләр үскән. Иң беренче шигырем. Бигрәк матур. Бидем, ана ялан тәпей бисең инде шулай. Шатланып. Студияда булмаса алкышлап торыр идем Диля апа. Аннары яшьлекнең матур вакытлары. Синең шул кадәрле менә үтеп китәсе килә, изләрен буйлап йөрисе килә бүгенге программада, бүгенге тапшыруда. Синең шул кадәрле мөхәббәт, сөю турында шигырьләрең күп. Тамашачылар, телевизор караучылар, эй, Дилән истәлек кенә булып калган беренче хисләре, кем белән нинди егет белән бәйле булды икән, беренче сөю хисләре кемгә туды икән, беренче гашыйк булулары аз гына сөйләп китмәс микән дигән кебегрәк утыралар. Беренче мәхәббәтем 10 класста, мен 9да. 10 класста ул егет Шамил. Оның исемен каттап, онугыма куштырдым. Әле исәнме? Юк. Яктı dünyada yok. Ул баянный иде, баянный булып киткән инде. Шуны киткәч, 10 класста ул киткәч, кыркозларын яздым. Менә 40 ел кыркозым минем. Менә кемгә язылган җыр булган икән ул? Фидан Гафаровлар җырлаган җыр, бөтен халык яратып җырлаган җыр. Кырпадар ялла, кырпадар ярла, коңгылашып сакыр еткәс, йөрәгенеп кала, йөрәк хакырап яна, кырпаздары кебек ин киткәс, йөрәгенеп кала, йөрәк хакырап яна, кырпаздары кебек ин киткәс. Шушы ерым туды, дөнья күрде. Гомерле булды ул җырым минем. Үзе гомерле булганда аралашканнар бар идеме? Үкенечләрегез турында бер-берегез белән сөйләшкәннәр булмадымы? Язмышлар ничек булды? Дальний плавание, не диңгез, не кайтып 50 елдан соң очраштык. Кайсы тирәдә булды бу? Без аяз якларында. Уфада. Стертамакта биттек, Стертамак егете Шамил. Уфада очраштык. Шан карап тордым да гаҗәп бит. Ничек мен шу кадәр төннәр йокламыйча шушы яшемә кадәр яшертен сөю. Ничек яраттым икән. Кечкенә, бәләкәй генә, бөтенләй икенче.
икенче кеше булып куйган. Икенче кеше булып. Бәлки аны язмыш бик тирән сулар буйлап күпме йөзеп Ялгыз калган, аны камчылаган тормыш. Тормыш камчылаган да иптәше дә үлгән, балалары да үлгән. Диләпа, аңа багышлаган кытлык көнгә сер итеп кенә саклаган шигырьләр әле әйтәләбезме? Берникадәр кайсы? Бәлки укып ишеттербез мәхәббәт турында, сөю турында, синең хисләрең турында. Җылы микән ул да юкка түгел. Юата күрмә берүк, юатма. Төнен янган йолдызларны гына, көндезләрен берүк югалтма. Мин аларны гүя күптән җыеп сиңа бирәм. Җиргә таратам да берчә җырлап елап. Мин яратам сине, яратам. Хикәяләреңдә шундый менә скрипка моңнарың, буранда бик күп хикәяләрең мин үзем шәхсән Шәрык радиосында эшләгәндә күп тапкырлар укырга туры килде. Укыганда эфирда халык аңламый калгандыр, тукталырга туры килә иде. Чөнки ирексездән күз яшьләре тәгәрәп төшә. Аннан тынычланып китәргә кирәк тә, артабан укырга кирәк. Шул кадәрле бирелеп укый торган идем, синең хикәяләргә бирелеп, вакыт бүлә торган идем. Хәтта музыка мөхәррире булып эшләгәндә Шәрык радиосында бер заманны үземә шундый алдым көч, бизәргә кирәк иде. Безнең Шәрык радиосы бик ул кадәрлек җиһазландырылмаган вакытлары, әзерлек ул кадәрле юк. Хикәяләрне бизәргә музыкаль яктан матурларга нишләргә уйладык кызлар белән нишлибез. Әйдәгез, мин әйтәм, шишмәләре шелтәрәсә Дилә апаның самавыр суы агызыйк. Буранда дигән хикәядә, анда кирәк иде шыгырдатып, эзләр күрсәтергә, кар өстеннән аны кайдан алабыз, уйлап утырабыз. Туктагыз, мин әйтәм, мин өйдән мамык алып киләм, аптека мамыгын. Шуны сез яздырыгыз, мин әкрен генә шыгырдап, эз китеп барган кебек, әнә шулай чыгардык һәм шулай язмасы бик күп тапкырлар бирелде. Менә бу хикәяләрдә образлар, хикәя геройлары, кемнәр алар? Кайдан алып шул кадәрлек ташып торган хисләрне хикәяләргә сибелдереп чәчелдерә торган идең Дилә апа. Үзем дә белмим, мин тукталмыйм да, этер нукта юк инде миндә. Назар Нәҗби әйтә, иң талантлы, иң надан шагыйрәм дидер. Чөнки этер нукта юк. Филология белеме алмагач, уйлап йөрим һәрбер юлы. Син язасың да таратасың, шул мине таратмай инде. Әйтә. Менә әле хикәяләрнең шул образлары хакында бер никадәр әйтик. Бәлки хәтта кайсыдыр хикәядә ниндидер образ бигрәк тә син үтә ачыргаланып, күңелеңнән кичергән берәр кешенең язмышын язган булгансыңдыр. Юк, бу образларда һәрберсе кеше язмышы. Әле менә күптән түгел бетердем. Картлар йортындагы бер ананың сыкрануы. Балалы ананы Ул үзең белгән кешеме? Булган, Үзең белгән очракмы? Миңа бер табибә шалтыратты да инде менә китереп куйдылар да килеп алмыйлар. Үзем дә тоттым 2 көн. Кайтырга урыны юк, балалары иен саткан булар. Кая, шул картлар йортына оештырабыз инде дип, шундый киңәште. Шуның турында яздым. Мин гомумән хикәяләрне язып бетәм дә үзем җырлыйм, мин җырлыйм. Алар белән яшим. Мен тормышта тиз җылап барасың, Дилә апа. Барам, кызганам. Нәрсә сине җылата тиз үк? Белмим, ички дөньямда шундый йомшаклык әйбит. Кызганам мин, үземне алар урынына куям да аны җырларга утырам. Менә шундый матур кичерешләрдә, шундый аһәң Дилә апа шигырьләреңне яңгыга тигәле. Әйдә үзең укып ишеттер әле безгә. Күчтәнәшкә алып килгән Дилә апаның шигырьләренә урын бирик дуслар. Җәйләр җитәкләп йөремен, үзем көз илләрендә. Шагылып китә язлар сагына җилләрендә. Үзем көз илләрендәмен. Җәйләрем ераклаша, чакырамын яшьлегемне үткән елларым аша. Шагылып китә язлар, карашымны күзләргә керәм, күзләргә уралып мен төсләргә. Дилә апа, син менә күрәсең дә ниндидер очракны шуңа тиз үк язып куясыңмы? Бәлки авырткан кешенең авырткан төше, кайдадыр кем янындадыр ниндидер язмышы кушылмаган яки язмыш кушуыннан башка үз язмышына хыянәт итеп начарлык юлларда киткән шундый очракларны күрү белән миңа калса синең шигырьләрең пәйда була. Шулаймы күңелеңдә? Тиз генә язып алам мин аларны. Минем өчен бала, мин алар белән сөйләшәм бит. Чираттагы шигырең ни турында булыр икән? Пак йомгак алып юлга чыктым.
күптән артта калды юл башы. Ол таңнардан ол сәйләннәр минем, зәңгәрлеге синең карашың әлеге мәхәббәтем. О кибемә әле тизмәгәнмен, тойгыларның сихри сәйләнен, хыял епләремә илмәгәнмен, пешкән серле миләш бәйләмен. Оппак епкә сәйлән санап тезәм, күнем сәйлән җебем елларым, мин кобызган яныр шәмнәремне, язылмаган күпме йырларым. Һич гәм юк сиңә, язмышыма, барысы да бәйле үземә. Сәйлән тезгән җебем үзелә калса, йолдыз булып янсын күгемдә. Бигрәк матур. Инде дә хыялларым җепкә тезелгән дигән юллар яңгырады. Диләпа шигырьләр арасында сораулар да бирә-бирә барыйм әле. Син безнең янга эләккәндә хыяллар тормышка аштымы? Мин хыялында иң беренче минем рәссам булып хыялландым. Мин бәлеш кенә рәсем күрсәм дә шуңа каршы шигырь туа иде. Ә шуннан соң табиб булуым да шатман. Кешеләргә бер тамчы гына су бирсәң дә иң авыр чагында ул терелә, тын ала башлый, җитле ярдәм күрсәтәм. Эй, күңелемә рәхәт шундай. Ул кешегә гомерләр бер генә, кеше шатлана бит. Хыялларның Диләпа төрлесе бар. Яшьлек үтеп бара. Аның да үтә торган, тукталмый торган вакыты бар. Инде яшьлектә һәр кайсыбыз кемдер әйтә, менә кызлар безне карый тыңлый торганнардыр, синең шыр, минем дә бергә шыр замандаш кызлар укыганнарыбыз бергә. И бәлки чакта берәр шәбрәк кешегә тормышка чыгасы иде. Теге колхоз рәисе булса яхшы булыр иде. Без бигрәк тә бәлки чакта, эй, гармунчыга тормышка чыксак яхшы булыр иде. Кемгә тормышка чыгам дип хыялланып яшәде икән Диләпа яшь чагында. Мен шул хыялым, мәхәббәте инде Шамилем китте. Аңа тормышка да чыгарга хыялланып яшәде. Хыялландым мин аны, шул менә аның исемен югалтмадым, аның рухына мин укып торам дигәләр. Шуның исемен оныгыма куштым. Игезәк кызларым бар бит инде, игезәк кызымның бер Гайшә һәм Шамил дип куштык. Бик матур исемнәр һәм Сөләйман. Балаларга күчкәч әйтәсе килә, кулда сөйдерә, кулдан төшкәч кидерә диләр. Шатлыкларын да китергәннәре күп балаларның. Менә әйтим, кызың Роза үзе шигырьләр язар рус телендә. Үзе Ашыклап дигәре Диләпа. Бик матур шигырьләре, табиб бит инде ул учасың байнык дигәндә, табиб һәм акыллылар, төплеләр, әтисен ашаганнар. Матур иттереп яшисез бергә. Әлхәмдулилла, менә Риман мине карый, килә. Игезе малайлар бар Сөләйман белән Ләйсән. Сөләйман шундый матур шигырьләр. Җыентыгы чыгарылды бит әле. Өлгерәлмәде миңа шигырь. Хикәяләр язый хайваннар турында, вообще хыялый малай. Эй Алла, балакаемны школда тотып малайлары дуслар кыйнаганда. Синең турында кино да бар дип Сөләйман тиге. Великолепный век бар бит. Синең турында кино да бар дип малайлар тиген. Сөләйман турында берәр шигырь хәтердәме? Сөләйман турында менә минем табиб буласым килә. Ләйсәнне алып кайткач, менә бик матур киттәм дөнья. Бәби буласым килә. Шунда Ул абый булып китте бит инде Ләйсән кайткач. Бер караса, Сөләйман соска алып колеска менеп яткан. Минем дә бәби буласым. Мине дә карамыйлар ди, хәзер Ләйсәнне генә карый. Минем бишектә ята ди, минем тоста су керә ди. Шундай матур итеп ниткән. Карасак Ләйсән зур туфлилар кигәндә әннә буласы килә. Бизәнгән, помагалар сөртә. Кылы кызлар алар. Кызларның үсәсе килә. Малайның бәләкәй буласы килеп киткән, абый буласы килә. Сабакаемны. Шуннан балаларга бер-ике шигырьдә яңгыратсак, Сөләйманлеләр күп безнең телевизор караучыларыбыз арасында оныкларын сөеп үстергән Диләпа кебек, Диләпаның шигырьләренә. Бу китапларымны менә мин тараттым инде. Бәби алып кайтты, әни. Салдылар бишегемә. Ашый да белми бит инде, әнине генә имә. Әти дә мине онытты, бәби янында нәнәм. Тотып ашатучы да юк, түгеле бетәмәм. Ыштансыз илак бәбине, барысы да ярата. Минем тоста су кертәләр, минем бишектә ята. Имезлеген алдым әле, ипләп яшертен генә. Минем дә хәзер яңадан бәби буласым килә. Матур шигырьләр Диләпа.
Инде хәзер артабан Алар көп инде. китәбез балаларга да, димәк, бик матур иҗат өлеше бүлгән күңел сездә. Инде дә шигырьләр дигәч, шигырьләрнең күбесе әлбәттә матур моңлы көйләргә салынды. Бик күпләре хит булып киттеләр, бик күпләре популяр булдылар. Иң беренче шул җырым кыркозлары Шамилгә булса, икенче минем әниемә булды, Мамык Шәлим, Рим Хасанов язды. Әй. Мамык Шәлимне язды, оннан китте мәхәббәт шигырьләрем. Шәрмә салсын йөрәгемне, Илһам Балиев бик матур язлар, Роза Сакаветтинова. Бик матур сезнең белән дә иҗат иттек тә зур, матур оркестр белән йырладык Зифана Гаева белән ярты җырны эзлим дип. Бик интересно язылган. Мин һәр вакытта әйтәм, инде мин Диләпаның сүзләренә бихисап җырлар иҗат иткән булыр идем, әгәр дә үз сүзләремә язмаган булсам, чөнки мин чын-чынында үз итәм сезнең шигырь дөньясын. Диләпа, менә шундый сак кына, матур, үзең бер карасаң назлы ханым булып, бер карасаң апа, әби түгел, апа да диясе кил. Мин назлы ханым, шибәр ханым булып, сак кына, матур гына, салмак кына тавышлы булып, балаларга ягымлы нәнәй дә була белгән Диләпа ничек шулай саклана икән? Менә конституция дибез рус телендә, гәүдәнең тотышлары, үзең ансы да бармы? Менә Диләпа ничек шулай үзен саклады икән дисәләр? Әлхәмдүлилләh, тормыш менә дөнья, мин матурлыкны яратам бит. Алла Тәгалә миңа матурлыкны истәп кенә тора. Жәлләмәгән шулай һай. Матурлыкны яратам, мин ниндер изгелек кылырга тырышам бит инде. Әлхәмдүлилләh, мин бәхетлемен бит. Бәхетле булмыйча ничек мин хаҗга да барырга насыйп булды. Мин үзем бик тә бәхетле. Кайбер кеше туклану дәрәҗәсендә бик каты үзенә тыелулар тота ризыкларда. Андыйлар бармы? Аннары кайбер кеше бу яшьтә дә хәрәкәт итәм ди, йөрим ди. Теге әлеге вакытта инде олырак буын вәкилләре Скандинавия палкалары диләр, таякларында кулланып чакрымнар үтәләр. Менә шушы матурлык саклар өчен андый күнегүләр дә кирәкмәдеме әллә Диләпа сиңа? Мин бит авыл кызы. 7 бала үстек безне. Мин дөньяда иң кадерле, иң тәмле, кая гына барсам, инде табын әзерләсәм, икмәгемне уртага куям. Иң зур кадерле икмәгем. Мин үзем генә калганда икмәкне күчеп үбәм дә, мин икмәкне сирәк кисәм, жакка кисәргә, сыныры башы. Минем картайым шулай. Галәмәт кешесез, кешесез Диләпа. Икмәк бер нәрсәдер ашарга димем. Берәңгем бармы, нәрсәм бар. Шортлатып тыкмашымны кисәм, шулпамны эчәм шулай ни. Әлхәмдүлилләh, бөтен нәрсә бар әйбит. Менә ничектер нәрсә телим, шуны ашыйм. Мен ризык, авыл ризыклар ашыйм. Әле күпчелек истәлдә нинди ризыклар? Нинди Туклану рационында ниндиләр? Юк. Пешернәсең үзең, әллә инде Рима әзерлиме күбрәк хәзер? Үзем пешернәм, бисмиллahны әйтеп, Ниләр пешерергә ярата икән Диләпа? Кунакка барсак диләр, телевизор караучылар, нинди ризыклар пешерергә ярата икән диләр? Әйе, менә кунакларым булса, элек-электән килгән тавык тутырам. Авыл тавыгын алам да. Диләпа, әйтеп тә калдыр әле. Менә җайлымы теге элеккечә авылча, менә булай гырласын, булай итеп тотып торадыр бит инде. Кашыклап яки касә белән салалар иде. Әллә шприц белән. Хәзер белән шприц белән дә итәләр икән. Бу мен элеккечә. Син элеккечә. Җомырка, шәһәрнекеме, бозаязныгымы? Түлке йомырка куллардан, әбекәйләрдән бисмилләһ кайрымны берип китәм. Каймен күмәк түгел без, гаиләбез авылдан алам. Әй. Әлхәмдүлилләh, шулай итеп, тыкмашым шатлатып кисәм дә, тавыгымны пешерәм дә, шулпасын инде файдалы тәмле. Бисмилләһне әйтеп ашыйм инде. Тыкмак. Аш суга да тәмле оста. Менә бүгенге көнне тыңгарак калып өйдә. Элегрәк мин шалтыратканнарда бик сирәк өйдә була торган идең Диләпа. Әле син кайдадыр Сәхип Җамаллар Әбекәйләремдә. Әле әбикәйләреңдә, әле оешмалар, ниндидер чаралар үткәргән җирләрдә язучылар белән бергә очрашуларда буласың. Әйбит. Әйтергә кирәк, менә язучылардан бит дусларың бар. Алар безне караса, алар безне тыңласа, Дилә безнең хакта бер җыл сездә әйтмәде дияләр. Гомумән көнләшү бармы шагыйрьләргә карата? Мин аларның көнләшүенә карарым, вакытлычаным бар инде ул һәркемгәдер. Менә аның шигыре минекенә караганда матуррак чыккан бит әле дип, иштән генә көнләшеп алулар бармы? Мен ничего-то истеп. Соклану бармы башкаларның шигырьләренә? Ләфа матур дип. Язучылар союзында мине 62 яшымдагы алдылар. Шуннан соң шул күп елларга микелгән кешеләр үзләренең шигырьләрен китерәләр, мин тикшереп бирәм. Әй. Әлхәмдүлилләh. Шагыйрә, шагыйрь дуслар кемнәр алар? Шагыйрь дусларым бик тә талантлы. Нинең пьесаның авторы Бәхет хакы дигән Халисә Мөдәррисова. Тизәргә кирәк балам, җырлары күп.
һәм Нуриман районынан бик акыллы, бик тә талантлы, бик тә тугры дустым, 45 ел дуспыз без. Ул 17 яшеннән нидән университетта укганда без аның белән дуспыз һәм аерышканыбыз юк. Әдәби түгәрәккә әллә бергәләп йөрүдә туры килдеме? Түгәрәккә мен Алар бит шуннан үсеп киткән шагыйрьләр. университетны бергә беттек, бергә маргариннарын ашадык, бергә чәйләр эчтек. Әлхәмдулилlah, менә яраттылар инде, бердә Дилапа менә ни димәделәр, бергә балаларның туйларында бергә булдык, гаиләләребез бергә. Тагын инде шагыйрьләр менә Шунсын Гөлфия Юнусова янда калдылар дип әйтелгән. Гөлфия Юнусова белән мин күптән нибет инде. Достана. Шунсын минем бик тә менә күп еллар китабымның редакторы, ул яратып минем китабымны редактор иткән Динә Мурзакаева. Бик тә яратам, мин бик тә талантлы. 30 ел ул редакторы китап нәшриятендә Зәйнәп Ишева китабында эшләгән безнең журналист. Гына да түгел, шагыйрә дә ул. Гаҗәп, ул минем бик хикәяләрне яратам итә. Менә һәрбер нәймә мин аңа бик рәхмәтлемен. Җегет шагыйрьләр күңелдә урын алган дус Мин буларак. менә бу шагыйрьләрдән Салават Абузар дигән шагыйрьне яратам. Совет Башкортстанда шәп шагыйрь. Риф Мифтаховны яратам. Әлхәмдулилlah, Марат Кабировны яратам. Һәм Рәшид Назаров дигән шәп шагыйрьгә 10 ел больницага барып йөридем. Хәлем белеп, Рәшид Назаров аңа арнаган бер шигырем. Ак атымның ак ялына җилләр кирип сарылган, юлдагылар юл бирегез арыган, кул бирегез ул тайпылды бирегез аңа түзем. Яшерде миннән яшерде, яшенне яшьле күзен, авызлыгын чәйнәп йота, кагылды әши язмыш, ай дага күккә җыелды, әллә чын, әллә ялгыш. Әллә нинди илаһи дөньяларда синең арттан ияреп кенә, күләгәңдә генә басып торган кебекмен, ияреп кенә йөргән кебекмен диләп шундый рәхәтлек, җан тынычлыгы бирәсең менә. Студиябызга әлеге вакытта тапшыруыбызга шагыйрь дуслар, бүген аралаша торган оешмаларың, элек син бигрәк җитез, әле бер җирдә әйтәләр бит, татар су чокырга җыела, татар бергә җыела. Кайдадыр татар, башкорт халкы җыелган җирләрдә дә һәр вакыт Дилапаны бик еш кына күрергә туры килә иде. Актерлар йортында чыгышлар ясый идең, шигырьләреңне яңгырата идең. Хәзер өлкәнәю дәрәҗәсендә дә ниндидер өстенлек бирәсеңдер, кайсыдыр оешмаларга бармы синең менә әхирәти юнәлештә барып, җаныңны бушатып, шигырьләреңне бер-берегезгә сөйләп, баеп кайта торганнар. Мин шул тоткыннар больницасында эшләгәндә ачып ебәрдек Аккалфак дигән оешма. Шул Аккалфак оешмадан соң мин киттем мәчеткә. Мистер анда мәчеттә менә 20 ел биттек инде. Әлхәмдулилlah. Ихлас мәчетендә 20 ел хезмәт иттем инде. Хезмәтем ярдәм итештем. Идәннәр җудым, башарлар хәзерләдек, курбан башлар үткәрдек, гаетләр үткәрдек анда бергә. Мәчет. Шушы мәчеттә миңа хаҗга барырга насип булды. Шул мәчеткә әле дә барабыз, бәйрәмнәрне бергә. Хәле менә Сахиб Җамал дигән бик матур оешма кабызып ибәрдек. Бу оешманың әннәсе дигәндә Динә Мурзакаева. Гани кызы. Һәм мин шул Сахиб Җамалга җыр яздым. Кая бер-ике юлларын ишетик әле дип. Ерлана, кызар бик яраттылар аны. Сахиб Җамал Нур театрының Нурның битендә беренче актрисасы аның турында. Театрның алихасы булдың, талантыңа миннәр башың иде. Исемеңне саклап гасырларда илең халкың һаман зурлый сине. Бик шәп, бик хуп. Шигъри юллар гына түгел, эше дә матур итеп барсын, үрләп барсын һәм шул ала үткәргән чараларда Дилапаның шигырьләре һәр вакыт булсын. Менә юбилей узды, тантана. Кемнәргәдер бурычлы булып калмыйм.
дип уйлыйдыр Дилапа Булгакова. Кемнәргәдер рәхмәтләр аның әйтәсе киләдер. Гомумән бик канәгать калдыңмы Дилапа? Кемнәрен күтәреште бу матур чараны? Мин беренче рәхмәтемне әниемә әйтәм, что мине дөньяга китергән. Мин булмасам, ул кичә дә булмасы, шигырьләрем дә булмасы. Һәм мин дусларыма әйтәм, авылыма әйтәм, авылымнан килгән 50 кеше, районнан 150 кеше килгәннәр иде. Зур итеп, матур итеп чыгып зурладылар. Әлбәттә мактадылар. Мен әйтәм, бик мактамагыз инде. Бик мактаганны мин яратмыйм. Ул мактыйлар инде туган көндә, нишләйсең инде. Ярый. Һәм рәхмәт әйтәм үземнең шәҗәрәләр нигә килде бит, шәҗәрә китабы чыкты. Леногорскида әниемнең двоюродный браты шәҗәрәсен язып, мин туганнары булып чыктым. Канзафар Усаевлар туганы, Ждановлар. Аларга рәхмәт, тагын кемнәргә рәхмәт Дилапа? Мин рәхмәт әйтәм театрга. Театрның артистларын күрсәң, бәпкәләр, бер кечкенә бәпкәләр, талантлы, шундый талантлы, моңлы, матурлы, аларның матурлыкларын күрсәң, һәм режиссерым Байрас Ибраһимовка рәхмәт. Мин бик тә рәхмәтлемен. Тагы бер режиссерымны беләм, Олег Касимовичка. Режиссер киткән иде. Һәм директорына Илдар әфәндегә әйтәм. Мин барысына да әйтәм рәхмәт килгән кешеләремә. Минем җырым моң сөюче халкым залны тутырган иде. Кул чаптылар. Минем өчен чәчәкләргә күмделәр. Мин кем инде бирүгә? Чәчәкләргә күмелгән, куллар чабып каршыланган юбилей хуҗабикәсе Дилапа Булгакова. Бүген инде шундый матурлыкка вакыт бүлгән өчен рәхмәт әйтәсе килә. Һәм мин элекке елларга кайтыр идем. Менә бу гына китапны зәңгәр тышлы уртадагы зуррагын алып кына бирсә Дилапа, элекке кебек мин дә авыз итеп карыйсым килә. Аның шигырьләреннән бер икесеннән генә булса да. Мин аны ачып тормыйм, кайсы битеннән укырга дип. Ачам, кайсысы телевизор караучыларыбызга язган икән. Менә булай әйтәм дә ачам. Менә алай әйтәм дә ачып карыйк Дилапа. Укып үтәсе килә, бик тәмле су зары. Кызганмады мине кешеләрем, якламады. Син су чиста тор. Мин агулы хәзер көчем бетә. Агуымны кем соң чистартыр? Әйтегезче, адәм балалары, кем соң салды миңа агуны? Якламыйча мине берегез дә үзегезне мәхрүм иттегез. Мине генәме агуланган ласа туфрак, һава, икмәк, сөтегез кибә кия йөрәк тамырларым. Сулкылдап тибә, ох, сыкрый, ник күрмисез һаман, и кешеләр. Комлы күмә җирне мин карыйм. Мин бисмилла гына әйтеп акрын гына ябам бу китапны. Ачылган битләре халык күңелендә бер ачык килеш калсын. Кирфекләрен сирпелгәндә җанда күзләрен хәтердә калган Зәки абый турында тапшыру ахырында бер-ике сүз ишетәсе килә. Мин аз гына белеп калдым, ләкин Дилапаның ихтирамы бик зур, бик күп еллар Зәки абый белән гомер итеп балалар үстердегез. Зәки абый аз гына тукталышта ниләр калдырды күңелдә? Истәлекләр итеп Дилапа. Зифа җаным, мин сиңа тоже рәхмәтемне бик зур әйтәм. Минем иң авыр чакларымда син булдың. Безнең дә дуслыклар, безнең бик күп еллар, безнең җырлар, шигырьләр, хикәяләр белән тоташты. Һәм алар белән туган шигырьләрем минем бар. Син аңладың минем күңелемне. Кеше бит һәр вакыт гладкий гына нигенә. Без инде моны Зәки абыйга әйтәбезме? Юк, тормышта Зәки абыйны югалткач беренче син килеп кирдең. Иптәшегез. Иптәшемне Зәки Насип улы Ниде Кушнаринка районында Рәсмәкәй авылында Зәки Насип миңа рәхмәтлемен изак бала бүләк итте. Изак балам үсте һәм бик акыллы юрист иде, полковник, 46 ел прокуратурада эшләгән кеше һәм тәртипле. Ул мине аңлый. Ул минем кыягазларымны куя. Шигырьләрне ярата идеме? Ярата иде шигырьләрне. Хикәяләрне укығанда шундый жестокий кеше, юристлар бакча лишний раз көлмәс иде. Шигырьләрне әкрен генә, хикәяләрен төрмә хикәяләрен укығанда елыйдыр. Чөнки мин ул тоткан кешеләрне дәваладым бит. Менә бит ничек Дилапа. Гаҗәп
Инде рәхмәт дип әйтәбез. Бүтән булган күңелең бай, күпме кешегә үзең рәхмәтләр яудырдың. Һәм тапшыру ахырында шигырьләреңә гашыйк җаннарга, телевизор караучыларыбызга, туган телне яратканнарга әйтеп калдыр әле фикерләреңне, теләкләреңне. Менә бу матур очрашуны оештырган кешегә зур рәхмәт әйтәм. Таза булсыннар. Бары Аллаһ зурласын гына дим. Ни өчен дисәм, мин туган тел үзелгәне юк. Мин татар кыз. Яратам андагы җырчыларны. Һәрбер менә җырчылар чыкса, алар минем җырымны җырлый бит инде. Барып Горурланып утырасың. Горурланып утырам да, барып иркәлим әле, сөям әле кулым белән. Рәхмәт балам, бик рәхмәт йырладың димен. Бер үзем чагымда инде шулай. Икенче якта экранның телевизор караучыларыбызга ниләр әйтер Дилә апа? Әйе, телевизор караучыларыма, Ходаем Раббыкаем, бәхетле булыгыз, барыгыз да, кайгы хәсрәт килмәсен. Һәм җыр моңнан аерылмагыз. Җыр моң кешене юата, күңелләрне яшәртә, яшнәтә. Һәм таза исән булсыннар, һәм бары гына без бит сугыш чорындагы балалар, дөньялар имен булсын. Үз чиратымда зур рәхмәт әйтеп килгән өчен Дилә апа, тагын да бер тапкыр юбилеем белән котлап үтәсем килә. Күңелнең үз ягына кайтып ял итә торган рәхәт вакытлары була, үзең генә белгән. Менә шушы рәхәтлекне бүген бүләк итте Дилә Булгакова безгә. Синең җанда әйтерсең дә шаулаган диңгезнең тынган вакытындагы асыл ташлар ялтырый. Иртәнге чыклар төшкән гөлләр бер-берсенә серләр сөйли. Яуган ләйсән яңгырлар тамчылары гөрләшә. Тагын ниләр әйтим, гашыйк җаннар, тагын да бер-берсенә ярату хисләрен арттыра. Саубулашкан вакытта әйтә торган шигъри юлларымны син инде ишетеп өлгердең. Үзең өчен багышланганы Агыйделкәй булай шаулап акмас иде, дулкыннарын җилләр кумаса. Туган җирләр матур булмас иде, дөнья булай гүзәл булмас иде, Дилә кебек кызлар тумаса. Сәламәтлек, исәнлек тагында безгә матур-матур шигырьләр, әсәрләр, пьесалар иҗат итеп өлгәштерерсең дип калабыз. Бик зур рәхмәт Дилә апа. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Әйе, сез шигырь иҗат итеп караганыгыз бармы? Алыгыз каләм, ак кагаз. Әле үк күңелегездә булган 4 юллык гына шушы ак кагаз битләренә төшереп карагыз. Беләсезме, күпме сафланып, күпме тормышның ачы, караңгы, авырткан якларыннан ерагайып китәрсез. Киләсе күршеләргә кадәр.